Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli televizor qarovchilar. Efirda birga bir topshiruvi. Әлеге тапшыруда biz хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Әйе, хәзрәтләребез бит төрле. Аларның тормыш юллары төрле, холыклары төрле, гадәтләре төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Бүгенге чыгарылышта biz мәркәзебезнең иң зур мәчетләреннән берсе, Габдрахим Утазимани исемендәге Алтан мәчете имамы ире хәзрәт Җиһан Шинның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллах. Бергә бер тапшыруын ире хәзрәт Җиһан Шинның эш кабинетына башлап җибәрәбез. Ире хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Әлеге тапшыруны сезгә дә, безгә дә җиңел уздырып чыгу өчен Аллаһ Тәгалә тәвәккәлләре бирсен иде. Амин. Ире хәзрәт, тапшыруыбызны башлап җибәрер алдыннан Габдрахим Утазимани исемендәге Алтан мәчетенең кыска тарихын сөйләп китмәсезме икән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, без инде 2013 елда муфти хәзрәтебез Камил хәзрәт Сәмигуллның хәйр фатихасы белән бу эшкә керештек. Әкрен-әкрен кагазлар җыя башладык, документларны һәм инде мәхәлләбез барлыкка килде. Бу мәчет төзелә торган җирлектә бер вагончик куйдык, шунда намазлар укый башладык. Һәм 2018 елга хәтле менә шул хәл дәвам итте. 2018 елда без мәчет төзелешен булдырырга рөхсәтне алдык. Менә шул разрешение на строительство дип. Шул көннән башлап 2018 елның 29 маеннан 30 маеннан башлап без менә казу эшләренә керештек. Һәм шулай итеп 5 ел, 1 ай эчендә менә бу күркәм матур мәчетебезне барлыкка килде. Һәм әлхәмдүлилләh, менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән безнең инде җумһуриятебезнең рәисе тырышлыгы белән, безнең Казан шәһәре мэры тырышлыгы белән, Донафлекс компаниялары президентының тырышлыгы белән, безнең халкыбызның тырышлыгы белән бу матур күркәмле икенче зур мәчет барлыкка килде. Һәм инде әлхәмдүлилләh, менә бу бүгенге көндә әйтик Казанда җума намазларына, яисә гаит намазларына иң күп безнең мәчетебезгә киләр кешеләр. Ни өчен? Чөнки монда уңайлы бөтен шартлар бар. Хәтта инвалид булган кешеләргә дә монда уңайлы шартлар тудырылган. Алар да килә алар. Хәтта җума көнне безнең менә Дубравный урамында инвалидлар йорты бар. Алар хәтта коляскалар белән монда килеп намазлар укыйлар. Балачак елларына әйләнеп кайтыйк әле хәзрәт. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, нинди гаиләдә үстегез? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин 16 январь 1978 елда Казанда тудым. Шундый гади бер гаиләдә үстем. Минем әтим 7-нче заводта слесарь булып эшли, әнием 16-нчы заводта КМПОда ул связист, телефонист булып эшли. Һәм инде алар менә берниндер шундый юнәлеш миңа бирделәр дин юлыннан. Әтим 92 елда мине Мәрҗән мәчетенә алып барды, бер гаит намазына. Без шунда трамвай юллары өстендә әтим белән бергә намаз укыдык. Һәм инде шул менә берниндер ялкын минем йөрәгемә салды, тәнем йөрәгемә һәм җаныма. Һәм шуннан башлап мин кызыксына башладым. Инде ул вакытта Казанда кечкенә җирдә намаз укыладыр. Ул инде Мәрҗән мәчетендә, аннан соң Нурла мәчетендә һәм Нурислам мәчетендә Каравайда. Шул Каравайда дәвамим торадыр. Әйтәдер улым, менә бар дини тәгълиматны өйрән. Ул вакытта бабайлар әлпи-тиси җимгайнларны өйрәтәләр дә. Шулай итеп, Аллаһка шөкер, шул мизгелдән башлап 92 елдан башлап, менә шул дин мубин ислам юлында хезмәт итәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итте. Кичкенә вакытта нинди бала идегез, ире хәзрәт? Гадәттәгечә башка балалар кебек, шулай велосипедта йөридек, шулай тыңламаучан бәлкем балалар булгандыр. Инде бөтен балалар шулай бит инде яшьли һәм 90-нчы елларда булган балалар инде. Һәм шуңа карамастан, яна да Аллаһка шөкер, менә дәвамиләр безнең хәйр дуасы белән улым Юхсин менә бу мәчет юнәлешендә бар. Менә андагы бабайларның сүзен тыңла дип, менә шул бабаларыбызның, әбиләребезнең бәлкем безгә бер юнәлеш бирүләре ул инде безгә төп роль уйнагандыр безнең тормышыбызда. Ире хәзрәт, мәктәп елларыгыз ничек узды? Яхшы укыдыгызмы?
Мәктәп унда Аллаһка шөкер, яхшы укыдым. Инде әйтик, математика фәннәрен, химия фәннәрен, аннан соң шул география фәннәрен ярата дирем, һөнәр фәннәрен ярата дирем, физкультура, спорт дәресләренә бик кызыгып җире дирем. Менә шул билгеле бер йогынты ясап, инде тормышыбызда да зур теге казанышларга китерде, Аллаһка шөкер. Ир хәзрәт, кем булырга хыялландыгыз? Әгәр дә имам хатип булмасагыз, кем була идегез гомумән? Кечкенә булганда безнең инде абыйларыбыз, алар заводта эшлиләр иде, самолетлар төзиләр иде, вертолетлар төзиләр иде. Шуңа күрә инде без хыялланадыр идек, ничек ул самолетларда очарга, ничек ул вертолетларда очарга дип, һәм летчик буласы киләдер. Ну, күрәсең, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире шулай булган, мулла юлын сайлаганбыз, бу дини мубин исламга хезмәт итү юлын сайлаганбыз, альхамдулилlah. Хәзрәт, кичкенә ирек дигән малайның имам хатип булырга нинди дә булса өметләре, мөмкинлекләре, гомумән хыяллары бар идеме? Әллә бу башка да килмәс бер хыял булдымы? Бу, минемчә, безнең генларда бәлкем булгандыр. Безнең бабаларыбыз, алар апа-сыякларында, менә әнә авылларында шунда яшәгән бабайыбыз, ул да мулла булган. Хәтта безнең менә нәселне әгәр дә карасак, без Арча районында Кагарбековичлар дигән шундый нәсел булган. 1712 елга таяна торган менә шул нәселләрбез, һәм ул бик затлы бер кабилә булган. Шуңа күрә бәлкем генлар да монда зур өлешен кертәләрдер. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, һәрбер бер тәкъдир белән язылган. Инде без шул тәкъдирне әйтик яшибез. Кемгә нәрсә язылган булса, Аллаһ Тәгалә шуны безгә бирә. Һәм инде менә бу да бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Хәзрәт, бүгенге яшь буынга ни өчен дини гыйлем алырга кирәк? Ничек иттереп аларны кызыктырырга имам хатиптан бер киңәш булмасмы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать кардәшләрем, әгәр дә сез чын мәгънәдә менә бу дөньяда шатлык, бәхетле, бәрәкәтле тормышлар яшәргә телисез икән, һәм динне, һәм дөньяны алып барырга кирәк. Бары тик дөньяны гына алып барып, юк, мин пенсия чыккач намаз укырга башлармын әле дип әйтү ул ялгыш. Бәлкем дини мубин ислам белән яшәсәгез, кем булсагыз булыгыз. Рульдә җирисезме, пешекчемесез, төзүчемесез, кем булсагыз булыгыз. Иң әүвәл Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне танып, анарга гыйбадәт кылучы бәндә булсагыз, ул вакытта Аллаһ Тәгалә бу дөньяны да бирә, бу дөньяның бәхетенә дә ирешәсез, мәңге булган ахиратның бәрәкәтенә дә ирешәсез. Шуңа күрә менә мин әйтер идем, иң бәхетле кеше шул, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне таныган һәм анарга гыйбадәт кылган кеше иң бәхетле кеше булып санала. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, белә, "Ва ма халактал джинна вал инса илля лиябудун". Мин бу дөньяга кешеләрне һәм җиннәрне яраттым ике максат өчен. Беренчесе мине тануыгыз өчен һәм икенчесе миңа гыйбадәт кылуыгыз өчен. Менә без Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне танысак, анарга гыйбадәт кылучы бәндәләрдән булсак, кем булсак булыйк, пешекчеме, йөртүчеме, төзүчеме, Аллаһ Тәгалә безгә җаен бирә иншалла. Тапшыруыбызны блиц сораштыру өлешенә аяк басабыз. Әлеге өлештә ир хәзрәт сезгә ике вариант биреләчәк, һәм сез әлеге сораудан бары тик бер генә вариантын сайлап алырга тиеш буласыз. Беренче категория – буш вакыт яки хобби категориясе ир хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү. Китап уку. Икенче категория – хәрәкәт итү төре. Велосипедта йөрү яки машина йөртү ир хәзрәт. Велосипедта йөрү. Гаилә категориясе – үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү. Баланың уңышка ирешүен күрү. Гомер категориясе – яшь калу яки тәҗрибә туплау ир хәзрәт. Тәҗрибә туплау. Гыйлем категориясе – остаз булу яки сәләтле шәкерт булу хәзрәт. Сәләтле шәкерт булу. Һәм финал категориясе – уңышлы бүген яки якты киләчәк ир хәзрәт. Якты киләчәк.
Бергә бер тапшыруын дәвам итәбез. Без бүген мәркәзебезнең иң зур мәчете Габдрахим Утызимяни исемендәге Алтан мәчете имамы Ире хәзрәт Җиһаншинның тормыш һәм дин юлын өйрәнәбез. Һәм шуның өчен Ире хәзрәт Алтан мәчетенең намаз залына күчтек. Димәк, сезнең дин юлын өйрәнер мизгелләр килеп җитте. Һәм сезнең рөхсәтегез белән беренче сорауга күчәр идем намаз залында. Кайсы мизгелдә Ире хәзрәт дин юлына килергә уйладыгыз? Көйле юлыгыз озын булдымы? Әллә менә һич уйламаганда дин вәкиле булдыгыз да куйдыгызмы? Аузубиллахи минашшайтанирраҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам: "Куллу маулудин юладу алал фитра", бөтен җанияләр, бөтен кешеләр, алар фитрат белән туалар, ягъни ислам белән туалар. Бөтен балалар кая булса булсын, Казанда туамы ул, Америкада туамы ул, башка җирләрдә туамы, бөтенесе туалар мөселман буларак. Шул әсбаптан чыгып, инде әлхәмдүлилләh мин үземне менә туыштан бирле мөселман дип саныйм. Безнең әтиләрбез, алар инде гади эшче булганнар. Инде мин 9нчы класста укыганда әтим алып барды Мәрҗани мәчетенә гаит намазына. Һәм шул гаит намазына баргач, ничектер шундый йөрәгемдә, җанымда бер ялкын булып алды да, менә шул инде елдан башлап, 92нче елдан башлап, ничектер дин белән шундый кызыксына башладым. Безнең Каравайда, Казанның Каравай бистәсе бар, шунда мәчетебезгә барып, шунда дини тәгълиматны өйрәнә башладык. Һәм шул дини тәгълиматны өйрәнгән вакытта инде ул көннән-көн арта барды һәм инде ул динне өйрәнү дигән төшенчә ул инде ничектер сеңеп калды һәм шулай калы безнең дәвәтчеләребездә бар бит инде. Менә дәвәтчеләребезнең дә шундый хәер дуасы булгандыр. Улым, син инде муллалыкка укы дип, менә шул тагын да безгә менә шул инде теләкне тагын да арттырды. Менә шул дин юлындан инде 92нче елдан бирле без менә киреп киттек дип әйтерлек була. Ире хәзрәт, дин вәкиленең гаилә хәле дә бик кызык тамашачыларга. Сезнең гаилә хәлегез нинди икән, Ире хәзрәт? Әгәр дә инде өйләнгән кеше булсагыз, сез гаиләдә нинди ир һәм әти? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам ул безгә бөтен яклардан үрнәк булып тора. Менә әгәр дә без Пәйгамбәрбезнең тарихын өйрәнсәк, сирасын өйрәнсәк, аның үзенең гаиләсендә ничек мулаим булганын күрә алабыз. Гаиләсендә балаларына карата, хатыннарына карата ничек мөгамәлә кылдыгына. Без дә инде шул Пәйгамбәрбез алейһиссаламның сирасын өйрәнеп, шул үрнәккә карата гамәл, гыйбадат кылыбызны тырышабыз һәм инде гаиләбездә дә менә шул әтик намаз уку ягыннан, ата-анага карата яхшы мөгамәлә кылу ягыннан, хатынның иренә кулак салып инде аны тыңлау ягыннан, тату яшәү ягыннан, менә шундый хәләл рәвештә туклану ягыннан, менә бөтен яклардан тырышабыз менә шул динебезне яшәргә һәм инде үзебезнең үрнәгебез белән башка әйтик туганнарга яисә безнең күршеләребезгә үзебезнең менә матур динебезне күрсәтергә тырышабыз. Ире хәзрәт, мәркәзебезнең иң зур мәчете Габдрахим Утызимяни исемендәге Алтан мәчете имамы мактаулы исеменә ничек килдегез? Әлеге исемнән сезнең күңелегездә горурлык хисе бармы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән дә бу мәчетебезне менә без 2018нче елдан бирле менә сала башладык. Иганәчеләрбез безнең инде бу мәчетне саларга булыштылар, халкыбыз булышты. Әлбәттә, аны әйтеп китәсем килә, безнең рәисебезгә, Аллаһ Тәгалә разый булсын, рәисебез үзенең өлешен кертте, безнең Казан шәһәре мэры бу мәчеткә үзенең өлешен кертте. Безнең иганәчеләрбез инде Dynaflex компаниясының президенты шулай үзенең төп өлешен кертте, халкыбыз өлешен кертте һәм инде бу бер инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм
бу мәчетне бөтен халык төзегәч, һәрбер мәчетнең һәрбер әйтик өлеше ул бер шундый үзенчәлекле, әйтик аның мозаикасына карасагыз, аның күләменә карасагыз, әйтик идәннәренә карасагыз, һәрбер сантиметрында менә кешенең бер ниндер үзенең җанның ни бар, йогынтысы бар инде менә. Кеше үзенең әйтик тырышлыгы белән менә миннән дә бу мәчеткә минем дә өлешем керсен, минем гаиләмнең өлеше дә керсен дип, шулай садака китерүче кардәшләребез дә менә әйтик бу мәчетне шулай итеп менә торгызырга булыштылар. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән менә 5 ел 1 ай эчендә бу мәчетебез төзелде. Казанның 2нче зур мәчете дип атала инде ул, Алтан исемендәге Габдрахим Мутазмани мәчете. Һәм шулай итеп без әлбәттә горурланабыз. Мәчетебезгә бик күп кеше килә, әлхәмдүлилләh. Мәчетебездә вагызлар татарча, мәчетебездә әйтик һәм укытулар да була, әйтик монда дини юллар да уздырабыз, инде никахлар укыйбыз, исемнәр кушабыз. Аллаһка шөкер, мәчетебездә әле күптән генә түгел менә кые ачтык, Гарәфә көнендә Гарәфи кыйсы дип безнең менә аксакалларыбыз бар, безнең мәчетебезнең хәзрәтләребез бар, һәм инде менә улы аксакалыбыз исеменә багышлап, инде ул әле Аллаһка шөкер исән, анарга багышлап Гарәфи кыйсы дип шул кыйны ачтык. Һәр кешегә әйтик хезмәт итерлек, ул инде башка дин вәкилләренә дә бар, тик мөселманнардан түгел, башка дин вәкилләре дә килеп, мәсәлән, су алалар, мондагы менә дини мөхитне күрә алалар. Ир хәзрәт, сезгә сокланалар. Хәзрәтләрдә чиста кеше, хәтта әүлияләр күрәләр. Чынлыкта мәчеттә имам булып эшләү, ул нинди эш? Сөйләп китмәссез микән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән бик катлаулы сорау. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә сез хәзрәтләр аштан ашка хәтле җирисез дип. Аштан чыгасыз да икенче ашка барасыз дип. Без әйтәбез, менә бер мизгелгә генә, яисә бер ярты көнгә генә сез хәзрәтнең тәненә кирип карасагыз, менә андагы менә нинди вазгыять булганын, психологик яктан ничек авыр булганын, чөнки мәсәлән, кай вакыт шундый мизгелләр була, иртә белән кеше килә, әйтә, менә фәлән вафат булган кеше бар, мәсәлән, ул кешене озатырга кирәк, дини юласын үтәргә кирәк, җаназасын укырга кирәк һәм башка. Менә шундый матәм рәвештә, матәм хәленә кирип, аннан соң мәсәлән илә намазында, шул көнне илә намазында бер никах укыра туры килсә, шунда икенче вазгыятькә керә кеше. Аннан соң кеше мәсәлән роддомнан баланы чыгаралар, балага исем кушырга киләләр. Ул инде өченче вазгыять. Шуңа күрә менә әйтик психологик яктан да, менә әйтик хәзрәтләр дә безне аңлыйлар, дини белем булган, дини практикасы булган кешеләр дә аңлыйлар. Дөрестән дә ул бик катлаулы мәсьәлә. Ул бик теге аны ничек дип әйтим, сүз белән әйтеп бетереп булмый, аны кешенең хәле белән яшәргә кирәк, күрергә кирәк. Шуңа күрә әлбәттә ул бик олы вазифа, Пәйгамбәрбез алейһиссәламның вазифасы, дини мубин исламны, дини тәгълиматны өйрәтү, кешеләргә турылыкны күрсәтү, үзенең хәлен белән, лисаны, калб белән генә түгел, теге сөйләү белән генә түгел, үзенең рәвешең белән, үзеңнең яшәешең белән, менә ул әйтик исламны, матур булган исламны күрсәтү ул бик мөһим. Шуңа күрә катлаулы була ала шундый мизгелләр, теге бик җиңел түгел. Тапшыруыбызның ахыргы сорау иттереп хәзрәт бер фәлсәфи сорау әзерләдем. Ул шулай яңгырар. Мәркәзебезнең Габдрахим Мутазмани исемендәге Алтан мәчете имамы ир хәзрәт Җиһаншин. Ул кичә нинди кеше иде дә, һәм иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә янә дә Пәйгамбәрбезнең хадисләренә карап әйтәсем килә. Кеше ничек эшендә дини, шундый әйтик, дини яктан үсешкә омтыла торган рәвештә яшәргә тиеш булса, тышкы яктан да шулай булырга тиеш. Синең эшеңдә булган дини хисеңне
син тышка да аны яңгыратырга, күрсәтергә тиешле буласың. Шуңа күрә шул ук инде практика белән, әйтик, дини практика белән инде 25 ел шул дини практиканы алып барырга тырышабыз. Дөрестән дә ул бик инде менә шулай эчке халәт белән тышкы халәт ул бер-берсенә тиң булырга тиеш дип әйтәм. Һәм һәр вакытны үсешкә омтылырга тиешле була. Теге мәгънәви һәм матди һәм мәгънәви яктан, хәтта дуа кылганда да без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз: "Я Раббым, безгә һәм матди һәм мәгънәви яктан, һәм әйтик, дини яктан да, дөньяви яктан да безгә хәерле үсешләр насыйп итеп, һәр вакыт намаз укыганда без инде шуны теләргә тиешле, һәм үзебезгә генә түгел, безнең җәмгыятебезгә дә. Менә Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, әгәр дә бер кеше башка бер кардәшенә бер дуа кылса, яхшы дуа кылса, Аллаһ Тәгалә ул дуа кылучы кардәше янына бер фәрештә җибәрә, һәм ул фәрештә: "Амин, я Рабби, менә бу дуа кылучы кешегә дә шундый ук савабы булсын, шундый ук теләге булсын", дип безгә Пәйгамбәрбез хатаны күрсәтә үзенең хадисләрендә. Шуңа күрә инде без менә әйтик, кардәшләребезгә дә менә шул һәм дини тәгълиматны, һәм әйтик, тышкы, эчке халәтне менә иң матур рәвештә күрсәтеп, аларга менә бу исламның нинди матур дин булганын аңлатырга тиешле өстебездә вазифа булып тора дип әйтерлек. Бүгенге тапшыру өчен, җавапларыгыз өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте насыйп булсын сезгә, хәзрәт. Рәхмәт, Алла разы Киләсе булсын. очрашулар иншаллаһ насыйп булсын иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бергә бер тапшыруның бүгенге чыгарылышында без мәркәзебезнең иң зур мәчетләреннән берсе Габдрахим Утазимани исемендәге Олтан мәчет имамы ире хәзрәт Җиһаншинның тормыш һәм дин юлын тыңлап үттек. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәеп вакыйгалар да байтак булган икән. Без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сау булыгыз.